Балик булмаган балалар эшләре һәм аларның хокукларын яклау комиссиясе быел 20 утырыш үткәргән, анда 43 гаилә каралган. Әлеге гаиләләрдә 88 бала тәрбияләнә. Комиссия утырышларында хокук бузган балаларның эшләре карала. Шул ук вакытта үз вазифаларын тиешенчә үтәмәгән әти-әниләр дә комиссия алдында җавап тота. Амораль тормыш алып баручы гаиләләребез районыбызда бар. Бүгенге көндә инде әлеге гаиләләр саны 10. Алар белән инде һәрбер оешма кирәкле эш алып бара. Һәрберсе белән индивидуаль якын килеп, кемгәдер эшкә урнашу, кемгәдер инде кирәкле документларын барлау һәм инде төрле яклап мәктәп, опека бүлеге, социаль яклау бүлеге, полиция хезмәткәрләре белән берлектә шушы гаиләләрне авыр тормыш хәленнән чыгару кысасында эш алып бару җайга салынган. Комиссия утырышында мәктәпләрдә балалар белән эшнең ничек оештырылуы турында сүз барды. Мәктәптән тыш шәнлек алып барыла. Балаларның вакытын файдалы итү максатында спорт секциялары иҗади түгәрәкләр эшли. Җәйге каникулларда балаларның лагерьларда ял итү мөмкинлеге бар. Шул ук вакытта эшкә урнашырга да мөмкин. Ике очракта да социаль яктан авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга аерым игътибар бирелә. Я с 2010 года несколько раз уже посетила Муслюмский муниципальный район и созданы все условия, действительно, чтобы наши дети были законопослушными, здоровыми и разносторонне развитыми. Конечно же, любой работой человек может какие-то нюансы не заметить. Вот на эти сегодня во время заседания комиссии мы обратили на это внимание. 2022 елда комиссия әгъзалары 44 гаиләгә рейд ясаган. Ел башыннан 22 гаилә ведомствора исәптән төшерелгән. Бер гаилә ата-ана хокукларыннан мәхрүм ителгән. 7 әни алкогольгә бәйлелектән дәвалану курслары узган. Әти-әниләрдә җәмәгатьчелек дә бит инде һәр баланың тәрбияле булып үсүен тели. Җәмгыятькә файдалы кеше, гаиләсенә файдалы кеше булып үсүен тели. Ләкин әлеге теләк бөтен гаиләләр тарафыннан да тормышка ашырылмый. Чөнки тәрбия мәсьәләсендә бала тәрбияләүгә һәркемнең үз карашы һәм әти-әниләрнең дә үзләренә генә хас тәрбиясе бар. Шуңа күрә еш кына үзләре дә аңламаган хәлдә балаларны хокук бузуларга китерә торган сәбәпләр чыгып кына тора. Инде бала яшьли хокук бузуга өйрәнгән икән, аның инде киләчәге якты булыр дип беркем дә гарантия бирә алмый. Комиссия утырышында эчке эшләр бүлеге, мәгариф, яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлекләре вәкилләре дә чыгыш ясады. Һәр кайсы үз эшчәнлекләре белән таныштырды. Шул ук вакытта гаиләләргә ярдәм чаралары турында да бәян итте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.